Молодцы, браво! Мен Ижау шәһәреннән, Удмуртия башкаласы инде Ижау шәһәре. Үзебезнең ансамблебез белән беренче тапкыр Мәскәүгә чыгышлар ясадык. Безгә инде 30 ел, шуңа карамастан, әле генә без үзебезне ничек дип әйтергә инде, күрсәтер өчен, Мәскәү халкы белән танышыр өчен татар җырларына төрле җирдә төрлечә карыйлар. Без инде үзебезнең сәләтебезне Мәскәүләргә күрсәтергә дип килдек. Шул безнең килүебездә безгә бик күп ярдәм күрсәтте безнең Рөстәм Файзович штабтан. Шундый Идел ансамбле белән очраштык. Концерт куйган вакытта безнең белән бездә әле кунакта булдылар Шүрәле ансамбле, алар да безнең белән чыгыш ясадылар. Без монда 2 ансамбль идек, Афарин һәм Халык шатлык ансамбле. Без һәрвакыт бергә алар белән бергә чыгышлар ясыйбыз. Без инде бер гаилә дип әйтергә була. Халыкка безнең концерт бик ошады. Хәтта таралышмыйча да безнең белән алар әңгәмәгә керделәр, безнең белән сөйләштеләр. Яңадан кабат-кабат безне чакырдылар. Залда нихәтле кеше утыра, аның инде яртысы безнең концертларны фотога төшереп, безнең белән аралашып, шундый җылы мөнәсәбәттә безнең белән саубуллаштылар. Безгә бик ошады, Мәскәү халкы бик кунакчыл. Безнең кабат зур сәхнәләрдә чыгышлар ясарга тәкъдим иттеләр, без булышырбыз. Килегез генә дип, безнең белән шундый матур иттереп саубуллаштылар. Телевизорлардан карадык, булды бездә кунакта да булдыгыз да, Алла бирсә сезгә дә барырбыз. Менә безнең шул милләт өчен инде татар телен сакларга өчен инде сез шундый тырыш, шундый ни алып барасыз Ижауда. Менә без бик сирәк кешегә бирәбез. Менә бүген Иделгә бирдек. В честь 30-летия инде. Менә сезгә дә менә шундый грамота безнең штабтан инде. Менә берәргә килсәгез, biz bik jaratабыз шундый җырлый торган кешеләр. Менә шул җырлар аркылы, шундый көйләр аркылы безнең татар теле саклап та калган бит инде. Шулай бит инде. Безнең булды период, когда татарские җырларны запрещали, да? Был целый столетие, когда татар җырларын җырларга ярамый. И шунда инде менә көтүчеләр берсенә берсе нитеп инде шуңар безнең татарча моң бар. Безнең бит җырлар, алар отличаются татар җырлары моң белән. Шулай бит инде. Шул моңда бит это многострадальная история татарского народа, да? Ну, барыбер инде без татар телен бирешмәйбез, саклайбыз и борынгы заманаларга тоже тапшырабыз инде. Шулай мин уйлыйм үземчә.